إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبأس منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد Алла Субхану ва Тааляны мактыйбыз, зурлыйбыз, данлыйбыз, барча биргән нигъмәтләре өчен. Ул гына безгә ризык биреп тора, аның гына һавасын сулыйбыз. Ул гына биргән шифалы сулар белән сусавыбызны басабыз һәм безгә шушы җәннәт юлын күрсәткән, гыйбадәт хөкемнәрен өйрәтеп калдырган сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәссәлам түребездән чыккан салават шәрифләр барып ирешсә иде. Бигрәк тә бүген җомга көн, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәссәламгә күбрәк салават әйтә торган көн. Шуңа күрә онытмыйк, юлда барганда да, эшләгәндә дә күбрәк пәйгамбәребезгә шушы салаватларны әйтергә, җиткерергә, шушы салаватларны фәрештәләр аңа ирештереп тора, шушы әҗердән мәхрүм кылмыйк. Һәм инде беләбез, һәр барчабыз да адәм балалары бу дөньяга бары тик Аллаһы Тәгаләне танып, аны берләп, аның бер үзенә генә гыйбадәт кылыр өчен яратылган. Шушының шул олы максат белән бу дөньяга Аллаһы Тәгалә аларны барлыкка китергән. Һәм Аллаһы Тәгалә дә моны искәртеп, Зәрият сүрәсенең 56 аятендә дә әйтте: "Ва ма халактул җинна вал инса илля лиябудун" диде. Мин кешеләрне һәм җеннәрне бары тик миңа гыйбадәт кылсыннар өчен генә ди. Миңа буйсынсыннар, миңа итагать итсеннәр өчен генә бар кылдым ди. Һәм без моны барчабыз да беләбез, һәм инде шуңа да тырышырга кирәк менә шушы төп максатны үтәргә, Аллаһы Тәгаләгә булдыралганча якынаерга, аның кушкан әмерләрен үтәргә һәм ул гөнаһ дип тыел, ерак бул дигән гамәлләрдән инде ераклашырга. Һәм менә шушы гыйбадәтнең дә Аллаһы Тәгалә безгә төрле төрләрен фарыз кылган. Һәм шушы гыйбадәт тә безнең галимнәр әйтүенчә бүленә безнең тән әгъзалары белән кылына торган гыйбадәткә, тел белән кылына торган гыйбадәткә, мал белән кылына торган гыйбадәткә һәм инде йөрәк белән, калеб белән кылына торган гыйбадәт. Әмма без бүгенге көн, бүгенге җомга вәгазендә сөйләшеп торабыз, сөйләшербез бары тик бер төрен генә. Ул да булса тел гыйбадәте турында. Чөнки күп вакытта безнең шушы гыйбадәтне дә тел белән кылырга җиңел, һәм гөнаһны тел белән эшләргә дә бик җиңел. Шуңа да менә моны ассызыклап китәсе килгән иде. Шушы тел белән без Аллаһы Тәгалә каршында бик зур дәрәҗәләргә дә үсергә мөмкинбез, һәм шушы бер сөяксез кечкенә генә әгъза тел аркасында бик каты тәмугның иң аскы җирләренә дә төшеп китергә мөмкин. Бары тик бер тел. Шуңа да менә шушы тел гыйбадәте турында, телнең гөнаһлары турында да безгә һәрдаим искә төшереп сөйләп торырга кирәк. Һәм менә ул тел дә күрсәтә безнең калебнең сәламәтлеге. Безнең бит инде төп әгъза ул калеб, шулай бит. Калеб сәламәт була икән, шушы сәламәтлеге ул изгелек белән чагылыш таба безнең тән әгъзаларында. Бигрәк тә телдә. Әгәр дә кешенең күңеле чиста пак икән, аның теленнән бары тик хәерле сүзләр генә чыгачак. Ул бары тик яхшылыкка, изгелеккә өнди торган гына сүзләр белән сөйләшәчәк. Әгәр дә инде күңеле пычраграк икән яки бозыла башлаган икән, аның теленнән хәерсез, начар, кешене рәнҗетә торган, намусны пычрата торган сүгенү, сүзләре чыгачак. Әле сүгенү турында аерым әле менә хәдисләр белән сөйләшербез, чөнки бүгенге көннең бәласе ул. Әмма әле менә аңа җиткәнче шушы телнең әһәмияте турында сөйлисе килә. Һәм инде Пәйгамбер саллаллаһу алейһи вәсәлләм менә бик күп хәдисләрендә шушы телне сакларга безгә өндәде һәм шулай ук кисәтте һәм әйтте, нәрсә диде? Менә һәр көнне ди адәм баласы уяна ди йокыдан. Һәм аның бар агъзасы телгә мөрәҗәгать итә ди. Бу хәдис безнең Тирмизи җыентыгында килгән сахих хәдисләрдән. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте: "Иза асбаха ибн Адам", әгәр дә адәм баласы ди, һәр иртән уяна икән ди, "Фа инна агъда куллаһа тукаффиру лисан" ди. Менә һәр көнне ди адәм баласына ди, аның тән әгъзалары ди, теленә ди, тукаффир, ягъни кисәтә ди. Кисәтә ди һәм инде куркытып куя ди. Ничек итеп? Иттакилләһ, Аллаһтан курык ди. Аллаһтан курык ди. Фә иннәһ нахну бика фә ин истәкамта истәкамна ди. Әгәр дә син менә турылыкта, туры юлда хәерлекне генә сөйләсәң ди, Бары тик изгелеккә генә чакырсаң, ди, без дә туры юлда булачакбыз, ди. Әгәр дә ди инде фәин и'ваҗәҗтә ди, әгәр дә инде тел ди бозылып китсә ди, начар сүзләр сөйләнеп, гөнаһка кереп китсә ди, тел белән и'ваҗәҗнә ди. Без дә шулай ук ди, ялгыш юлга, начар юлга кереп китербез ди. Һәм чынлап та менә телгә карасак, тел хәерлене генә сөйләсә, аның янында да шундый яхшы дуслар йөри. Шулай бит, ул гел яхшылыкка чакыра. Әгәр дә инде берәр кеше белән сөйләшеп торганда шушы телен контрольдә тота алмаса, сүгенеп җибәрсә, начар сүз әйтсә, ул инде ахыр чиктән талашка, дошманлыкка, сугышка, хәтта кан коешка да китерергә мөмкин. Бер тел. Берәр кешегә ялгыш кына начар сүз әйттең икән, тегеңә ошамады икән, китте. Күрәбез бит менә теге э, тормышта да, менә алар сугышканнар икән, менә пычак белән кадашканнар икән, бер тел аркасында. Бер сүз әйткән, тегеңә ошамаган, китте. Һәм шуңа да Пәйгамбәр саллаллаху тагын икенче хәдисендә кисәтте, мин ди җәннәтне ди гарантия алыйм ди, җәннәтне менә ди, вәгъдә бирәм ди. Нишләсә ди, шушы телен гөнаһтан гарантия алса. Әгәр дә телен гөнаһтан саклый алса ди. Бу хадис Бухари җыентыгында килә, сахих хадисләрдән. Мән ядмана ли ма бәйнә ләхйәйһи ва ма бәйнә риҗләйһи адмана ләһул җәннә ди. Әгәр дә берәр кеше ди, ике ияк арасында булган әгъзаны ди, гөнаһтан ди гарантияласа ди, гөнаһ эшләмим дип менә ди гарантия бирсә ди, менә мин тел белән гөнаһ эшләмим дип, гайбәт тә сөйләмим, сүгенмим дә, кеше дә рәнҗетмим, намусын да пычратмыйм, бухтан да таратмыйм, менә шундый эшләмим дип. Һәм ике аяк арасындагы гөнаһ, ике аяк арасындагы әгъзаны ди гөнаһтан, ягъни зинадан саклыйм дип гарантияласа ди, гөнаһ кылмыйм дип. Чөнки уйлап карасан, чынлап та менә бу хәдискә җәмгыятьтә караса, иң күп гөнаһ шушы ике әгъза белән кылына. Берсе зина, берсе тел. Иң күп гөнаһ. Ул гайбәт булсынмы, бухтан булсынмы, шулай бит сүгенү булсынмы, кеше арасын булсын, бөтенесе тел эшли. Иң күп гөнаһ кылына тел белән һәм инде җенси әгъза белән. Ә тирә-якка карасак, карагыз, күпме аборт, күпме зинадан туган бала, шулай бит? Күпме гаилә таркала шул хыянәт аркасында. Уйлап карасак, менә шушы хәдисне генә алып, шушы ике әгъза белән күпме фәхешлек, бозыклылык тарала җәмгыятьтә. Менә шушы ике әгъзага ди гарантия бирсә ди кеше, гөнаһ кылмыйм, сакланачакмын шушы ике әгъзаны гөнаһтан саклыйм дип. Нәрсә ди? Адмана ләһул җәннә. Мин аңа җәннәтне гарантиялыйм ди. Мин аны җәннәтне инде вәгъдә итәм ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә шушындый вахи иңдергән Пәйгамбәр саллаллаһу безгә халыкка, мусульманнарга ирештерергә. Бухари җыентыгында килә торган сахих хәдис. Һәм әле икенче хәдистә дә шушы хәдисне тагын да ныгыта. Менә үзебезне сыный торган. Менә үзебезгә шушы хәдис белән сорау бирергә тиешбез. Яхшы мусульманмы мин, начар мусульманмы мин? Менә шушы хәдис күрсәтә. Әл-муслиму мән сәлимәл муслимуна мин лисанихи ва ядихи ди. Менә мусульман кем ул ди? Хакыйкый мусульман Аллаһка иман китереп изгелек кыла торган хакыйкый мусульман кем ул дигәндә, Пәйгамбәр саллаллаху әйтте, кемнең теленнән дә һәм кулыннан да башка мусульманнар зыян күрми ди. Менә шул кеше ди, хакыйкый мусульман ди. Әгәр дә безнең телебездән намусын пычратмыйбыз икән башка мусульманны, шулай бит, дошманлаштырмыйбыз икән башка мусульманнар белән бухтан сөйләп, гайбәт сөйләп, һәм инде кулыбыз белән анда малын алып, яки сугып, яки башка төрле урлап, менә үзебезгә сорау бирик. Менә җәмгыятьтә башка мусульманнарга, яра кул белән инде күп кеше, әлхәмдулиллә, гөнаһ кылмый, әлхәмдулиллә. Теге караклар да бит инде намаз укучылардан бик сирәк, кеше малына керүчеләр диек инде, анда сугышып йөрүчеләр дә бик сирәк. Әмма тел белән бик каты гөнаһ кылма. Бик каты. Бер гаепсезгә гаепләүләр, нахакка яла ягу, намусын пычрату, бер эшләмәгән гөнаһны эшләде дип әйтү. Кечкенә генә бер хаталанды икән, тау итеп күтәреп сөйләү. Тел белән күпме мусульман бүгенге көндә гөнаһ кыла. Һәм шуңа да Пәйгамбер саллаллаху әйтте бит, әгәр дә сөйлисең булса ди, сөйләгәнче башта әйт ди. Ай, уйла ди. Шушы сүзең хәерле микән ди. Моңа дәлил Муслим җыентыгында килә торган сахих хәдис нәрсә ди? Мән кана юъмину биллаһ вал яумил ахир. Карагыз. Кемдә кем Аллаһка һәм кыямәт көненә иман китерде икән ди. Ә күп кенә хәдисләргә карасак, Аллаһка иман килә һәм кыямәт көненә ышану килә. Чөнки менә халыкта да карасак, Аллаһка ышану бар, әлхәмдулилләһ. Әмма кыямәт көненә ышану халыкта күпчелегендә юк. Күбесе нәрсә ди, кем кайткан әле аннан ди. Ничек инде череп беткәч, яңадан сине бу дөньяга кайтарсыннар инде ди. Ничек инде анда бер нәрсә дә калмагач, ничек кеше кубарылсын инде ди. Әкият сөйләмә инде ди, ул да чокырга күмсеннәр дә, ничек кабер кыссын инде ди, ничек анда сине газапласыннар яки җәннәт бакчалары күрсәтелсен ди. Аллаһка ышанам мин ди. Әмма бу сөйләгән кабер газаплары, ниндидер үлгәннән соң терелүгә мин ышанмыйм ди. Монысы әкият ди. Әмма шарт мусульман кешесе һичшиксез Аллаһ белән бер рәттән бер тигез итеп үлгәннән соң терелүгә дә, кыямәт көненә дә инанырга тиеш, ышанырга тиеш. Чөнки Аллаһка гына ышану әле иман булмый. Аның алты төп нигезе бар. Шуның берсе кыямәт көненә ышану. Һәм монда да искәртә, кемдә кем Аллаһка һәм үлгәннән соң терелеп, Аллаһ каршына басып, эшләгән гамәлләренә хисап тотачагына ышанса ди, Фәльякул хайран ди. Ул бары тик хәерле, яхшы гына сүзләр сөйләсен ди. Әгәр дә сөйләрлек инде хәерле сүзләр юк икән ди, әүле ясмыт ди. Яки ди, дәшмәсен ди. Менә бу безнең мерило, русча әйтсәк, үлчәү булырга тиеш. Менә бу хәдисләрне нимә укыйбыз без? Ятлыйбыз да, сөйлибез дә, тыңлыйбыз да, әмма гамәлдә кулланмыйбыз. Менә мәҗлестә булабызмы, берәү кая сөйләшәбезме, әллә хәерсез буш сүзләр сөйлибез. Әле буш сүздән дә иң аянычы менә хат күчәчәкбез. Ул бәла бигрәк тә менә аяныч балаларыбыз өчен, оныкларыбыз өчен. Ул менә балалар мәйданчыгына барсак, колаклар шиңә. Нинди тел бәласе? Сүгенү. Русча әйтсәк, мат. Бүгенге көннең ул бәласе, белмим, без үскәндә аңхатлык балалар сүгендеме икән, әмма бүгенге көндә менә мондый мәктәпкә әле бара гына йөри генә башлаган һәрбер өченче, бишенче сүзе сүгенү сүзе. Уйлап бу матур гына, гади генә сөйләшә белмим икән әллә дип. Бәла бүгенге көннең телнең менә шушы начарлыгы, ятсызлыгы ул сүгенү. Хәтта мусульман балалары да. Хәтта менә дин тотучыларның да ишетелә шундый җәмгыять нишләтик инде дип. Әмма бәребер алар олылардан күрә. Яра интернет диген, интернетка да керә олылар өчен. Олылар аша. Чөнки ул әтисеннән яки әнисеннән нәрсәдер ишетә. Ул аны алып чыга урамга, дусты ишетә һәм шулай тарата. Әмма бәребер башлангыч кабындырып җибәрә шуны без, олылар. Әти-әни, әби-бабай. Чөнки кайберәүләр бала бар дип тә тормый, онык бар дип тә тормый, ачуы чыкса җибәрә генә. Үзен мусульманга саный. Әмма бу менә күпме хәдис килә, менә шушы сүгенү турында бик күп хәдисләр килә. Без аның берничәсен генә алырбыз. Бу бик аяныч. Әгәр дә без иман ышандык икән, мин мусульман дип икән, менә бу хәдисләр белән безгә гамәл кылырга, яшәргә кирәк. Һәм Пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте, кемдә кем үзен мөмин мусульманга саный икән ди, менә мин мусульман ди. Менә шушы гамәлләрдән ерак булсын ди. Бу хәдис безнең Тирмизи җыентында хәсән дәрәҗәсендәге хәдис. Пәйгамбер саллаллаху алейһи әйтте, нәрсә диде? Ләйсәл муъмину бит-та'ан валал лa'ан валал фахиш вал бази ди. Мөмингә дә, мөмин мусульманга да әрләү дә, ләгънәт кылу да, әдәпсез сүзләр белән сөйләшү дә һәм сүгенү сүзләре куллану да хас түгел ди. Ягъни мусульман кешесе ләгънәт кылучы да, сүгенүче дә, әдәпсез сүзләр сөйләүче дә һәм инде әрләүче дә булырга тиеш түгел. Бәви дигән сүз сүгенү. Менә шушы мат куллану. Әле икенчесе тагын да куркынычы. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи нәрсә ди? Әл-хая минәл иман. Менә монысы бик туры килә, бик дөрес. Әл-хая минәл иман ди. Оялчанлык ди иманнан ди. Чынлап та менә бу сүгенү сүзе чыга, тел белән менә шундый фәхиш бозык сүзләр оят булмаган аркасында. Аллаһтан да оялу юк, кешедән дә оялу юк. Һәм Пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте, оялчанлык ди, ул иманнан ди. Вәл иман фил җәннә. Ә шушы иман булган кеше ди, ул җәннәттә ди. Әгәр дә шушы иманы аны оялдырса, шундый начар сүзләр сөйләүдән, бигрәк тә сүгенүдән. Ә карагыз, вәл бәзәу, бәзә, ягъни сүгенү, мат куллану, начар сүзләр куллану, минәл җәфа, ул катылыктан, дорфалыктан ди. Җәфә, ягъни катылык шундый, черствость диек инде. Каты бәгырьлелек. Ул җәфә, ал сүгенү ди. Чынлап та бит инде сүгенә кем? Ачулы шундый каты кешеләр, шулай бит. Йомшак, теге тыныч, акыллы кешенең сүгенгәне бик сирәк. Бик каты ачуын чыгарсың гына. Әмма сүгенә инде әзрәк кырысрак шундый да, дорфарак кеше. Әмма җәфә финнар ди. Әмма шушы кырыс, каты, дорфа кеше ди, аның урыны җәһәннәм ди. Шуңа күрә безгә, телебезгә бигрәк тә кызган вакытта сак булырга кирәк. Һәм менә шушы хәдис белән инде тамамлыйсы килә. Пәйгамбер саллаллаху алейһи әйтте, Мә мин Абу Дауд җыентыгында килә торган сахих хәдис, Мә мин шәйин әсқалу фил мизанил муъмин яумал кыяма мин хуснил хулук ди. Күркәм холыктан да ди, мизанны, ягъни үлчәүне авырлата торган гамәл булмас ди. Ягъни менә безнең бит инде кыямәт көнендә үлгәннән соң терелеп Аллаһ каршына баскач, шушы изгелекләрне һәм гөнаһ гамәлләрен үлчәүгә куеп үлчәрләр. Һәм изгелек белән игелекле, хәерле гамәлләр үлчәве авыр булса, бу бер сәбәп булыр безнең җәннәткә керүгә. Һәм шуны бик каты авырайтыр, Шуның бер зур сәбәбе, бер өлеше диек, күркәм холык. Менә халык арасында диек җәмгыятьтә үзеңнең тотышың. Ничек син тотасың? Йомшаклык белән, әдәпле сүзләр сөйләпме? Яки инде дорфалык белән, начар итеп. Һәм нәрсә ди? Ва инналлаһа карагыз, дөреслектә Аллаһы Тәгалә юбгидул фахишел бәзи. Аллаһы Тәгалә ди яратмый ди. Ачуы чыга ди. Кемне ди? Фахиш, фахишлек кылучы һәм бәзи сүгене йөргән кешене ди. Юбгидуллаһ, ягъни Аллаһның ачуын чыгара ди. Менә эштә бит берәр начальник диек инде берәр хуҗаның ачуын чыкса куркып йөрибез, эштән кумаса ярар ие, премияне кисмәсә ярар ие дип шулай бит терәнеп йөрибез. Һәм монда галәмнәрнең хуҗасының ачуын чыгара ди, әгәр дә син дөрес итеп, матур итеп сөйләшә белмәсәң. Әле бу нәрсә, әгәр дә син матур итеп орыша белмисең икән, ярар, кайбер кеше әйтә, ярар, мин сүгенмим, ачу чыкканда гына чыгып китә инде ди. Ачу чыкканда чыгып китә икән, димәк инде без матур итеп ачулана белмибез. Ягъни сүз байлыгы бик сай. Шулай бит? Әгәр дә син укыйсың икән, сөйләм тел өстендә эшлисең икән, сүгенмичә дә кешене урынына утыртып була. Шулай бит? Логично мисаллар китереп, барып җитәрлек итеп. Һәм шуңа күрә әгәр дә без сүгенәбез икән, бу безнең безграмотность. Сүз словарный запас русча әйтсәң әз булу аркасында. Бу инде шулай ук үз өстебездә эшләргә бер нәрсә булып тора. Әйе, бер кимчелекне яңартырга инде бер этәргеч булып тора. Шуңа да нишләргә кирәк безгә? Телебезгә хуҗа була белергә. Әгәр дә инде ачуланганда шушы сүзләр чыга икән, контрольдә тотырга шушы хәдисләрне истә тотып. Чөнки Алла сакласын, ахыргы урыны нәрсә ди? Җәһәннәм ди. Һәм инде мөмингә килешмәс ди. Менә без мөселман дип, мөмин дип күкрәк кагырга яратабыз без. Мин хакыйкатьтә, мин туры юлда. Әмма пәйгамбәр күпме хәдисе бар менә. Ничә генә хәдис алдык. Әле моның белән дә гамәл кылсак, безгә менә болай җитәчәк. Әмма әле шуның берсе белән дә гамәл кыла алмыйбыз. Тел бәласе бүгенге көндә бик аяныч. Менә шуңа күрә, менә моннан чыкканда инде берничә хәдис белән булса да гамәлгә кулланып, телебезне контрольгә алыйк. Орышып була, кешене аңлатып була, әлхәмдулиллә, бик күп сүзләр бар, сүгенмичә дә. Шуңа күрә Аллаһ субхана ва тааля һәр барчабызга да тәүфик бирсен ие, шушы хәдисләр белән гамәл кулланыр, гамәлдә кулланырга, тормышка ашырырга, телебезгә хуҗа булып, бары тик Аллаһы Тәгалә риза булган зикер сүзләре, кешене яхшылыкка өндәү, Коръән укуда, Һәм инде Аллаһның юлына чакыруда гына кулланырга. Әлхәмдулилла, әгәр дә инде андыйны да булдыра алмаса, дөньяви мәсьәләдә дә кешегә яхшы киңәш биреп була. Әгәр дә хәдис тә, аят та белмибез икән, дини гыйлемебез юк икән, әлхәмдулилла, хәерле сүз. Әнә бакчачылык турында өйрәт, стройка турында сөйлә, машина рәтләү турында, ул да хәерле бит. Хәерле, ул буш сүз сөйләгәнгә караганда, кемнеңдер анда русча әйтсәк инде обсуждать итеп утыруга караганда ул хәерлерәк, чөнки ул дөньясын алып барачак, дөньяда ниндидер эшен җиңеләйтәчәк. Ул шулай ук сәдака җәрия, син берәр дөньяда берәр эшен җиңелләштердең икән, өйрәттең икән, ул шул син өйрәткән гыйлем белән кулланган саен сиңа шулай ук әҗере бара. Әйе, һичшиксез хәдис өйрәтүгә, аят өйрәтүгә җитми, әмма шулай ук барыбер хәерле. Теләсә нинди анда сәясәткә кереп, сәясәт сөйләп утырганча караганда, ниндидер кешенең тормышын, хатынын, ирен обсуждать итеп сөйләп утырганга караганда, дөнья мәнфәгатен өйрәтү шулай ук файдалы. Шуңа күрә Аллаһ субхана ва тааля безгә хәерле генә сүзләр сөйли торган, Аллаһны гына зикер итә торган, пәйгамбәр саллаллаһу салават әйтә торган, кешене яхшылыкка өнди торган, гөнаһтан тыя торган, яхшыганы өйрәтә торган Аллаһ Тәгалә телләр насыйп әйләсен. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول